Хәерле көн, минем подписчикларым, мине карап баручылар, миңа язылучылар. Менә бүген бик матур кояшлы көн. Әйе. Карагыз әле. Әйе. Менә минем чәчәкләр үсеп утыралар. Әйе. Яңгырдан соң бу хәзер бакча кипшенә. Әйе. Менә карагыз әле. Әнә. Бәрәңгеләрнең өстен чабып куярга кирәк инде хәзер бабайга. Тагын бабайда эш. Бабайны эшләтәсең, эшләтәсең диләр. Әйе. Менә менә бу көнбагыш үсеп утыра һаман. Әйе. Менә әнә тегендә көнбагышлар. Алар өлгерерме, юкмы белмим. Мин аларны матурлык өчен дип утырткан идем инде. Менә карагыз әле. Чүп белән бергә бөтенесе бәрәңгеләр дә үсә. Басы да үсеп утыралар. Әйе, бик матур гына булып. Менә, менә боларны безгә эшләп, чисталап бетерергә кирәк. Әйе. Бу эшне башкарырга кирәк. Әйе, бәрәңге чермәсә ярый инде. Быел бәрәңге бик эре түгел. Әйе, менә карагыз әле. Көнбагышлар ни биекле үсте. 3 метр, наверное. Әйе. Менә шулай иттереп, менә бабай чәчәкләрне нәрсәдер эшләтеп ята торганда. Ой. Алла. Менә бүген кояшлы көн, яңгыр булмый. 22 градус күрсәтә телефоным. О, монда персәр. Мин ул персәрне үсмәс дигән идем. Менә алар ничек үстеләр. Менә монысы түгәрәк ачып перес минем. Әнә, менә жгучий. Әйе. И тагын икенче төр. Менә монысы жгучий. Әнә, карагыз әле. Ага. Бик тәмле ул ашка салып тыгып ашыйсың да. Әйе, болары жгучий тоже. Не так. Әйе. Менә монысы жгучий. Бик каты. Әйе. Не, бик. Болары, болары тоже. Әнә. Ага, ачы пересләре. Әйе. Әнә. Кая? Да, җиләкләр дә үскәннәр. Менә монысы чәчәкләр китте инде. Әйе. Менә менә шулай иттереп, әнә карагыз, астралар чәчәк ата. Быел әллә кем күп булмаса да, әмма алар инде чәчәк атып утыралар матур булып. Әйе.